Хәерле кич, кеше дусларым. Бүген мин сезгә «Өч кыз» дигән татар халык әкиятен укып ишеттерәм. Борын заманда, бик борынгы авылда яшәгән ди бер хатын. Аның булган ди борын 3 чибәр генә кызы. Бу хатын кызларының өсте бөтен, тамаклары тук булсын дип, көне-төне эшләгән ди. Менә кызлар үсеп буйга да җиткәннәр. Алар берсеннән берсе матуррак икән. Бер битләре ай, бер битләре кояш икән. Менә 3 кыз туган, бер атлы кияүгә дә чыгып киткәннәр. Шулай итеп 1 ел үткән, 2 ел, 3 ел үткән. Шулай матур гына яшәгәндә, әниләре авырып киткән. Күрше урамда әниләренең тиен дусы бар икән. Ул аны чакырганда булай дип әйткән: "Тиен дусым, барсана, кызларыма әйтсәнә, минем хәлемне белергә кирсеннәрче" дигән. Тиен шундук чыгып чаккан. Башта олы кызы янына барган. Олы кызы янына барган да тәрәзәсен каккан. Ул вакытта олы кызы 2 ләгънәр чистарта икән. Бу хәбәрне ишеткәч, олы кызы булай дигән: "Бик барыр идем дә бит. Аңарча менә шул ләгънәрне чистартып бетерәсем бар" дигән. Тиен моны ишетеп, бик нык ачуланган да: "Алайса, шушы ләгънәрең белән мәңгелеккә аерылма" дигән. Тиен шуны әйтеп бетерүе булган, 2 ләгънәр кызны кыскан да, ул шундук ташбакага әйләнгән. Тиен уртанчы кыз янына чапкан. Ул арада уртанчы кыз киндер суга икән. Бу хәбәрне ишеткәч, уртанчы кыз: "Әнием янына хәзер үк чыгып йөгерер идем дә бит. Менә ярминкәгә киндер сугып өлгертәсем бар бит әле шул" дигән. Моны ишеткәч, Тиен тагы да ныграк ачуланган. "Алайса, гомер буе киндерең сугып тур" дигән. Шулай дип әйтеп бетерүе булган. Уртанчы кыз шундук үрмәкүчкә әйләнгән. Тиен кече кыз янына киткән. Кече кыз ул вакытта камыр баса икән. Бу хәбәрне ишеткәч, кече кыз бер сүз дә әйтмәгән, камырлы кулларын да сөртмәгән, шундук әние янына йөгергән. Әниен терелтеп, шулай матур яшәгәннәр. Тиен кече кызга булай дигән: "И сөекле бала, гомер буе игелек күр. Кешеләрне бәхетле ит, алар куанычлы, юаныч та булаларга" дигән. "Кешеләр дә сине сөяр, синең яхшылыгыңны мәңге онытмаслар" дигән.